Сәлем дуслар, сез метроны карыйсыз. Бирдә без бары тик лайклы хитларны гына тыңлыйбыз, ә сез шул җырлар арасыннан иң яхшысын сайлыйсыз. Тапшыруны мин Илгиз Шәкүров алып барам. Август хит-парадта сезгә тонны җырларда, яңа композицияләрдә яңгырый. Гадәттәгечә сезне яңа исемнәр белән дә таныштырабыз. Барлыгы 10 башкаручы һәм 10 җыр. Алар сезнең тавышларны көтә. Кайсы җыр иң яхшысы булыр? Үз фикерегезне ВКонтактедагы рәсми төркемендә калдырыгыз. Бу тормышта һәрберебезгә күп төрле гамәлләр башкарырга туры килә. Ул адымнарга барганда без үзебез өчен үзебез уйлап тапкан кагыйдәләргә таянабыз. Гади итеп әйтсәк, һәр кешенең үз тормыш девизы бар. Бүгенге тапшыруда җырчылар белән шул хакта сөйләшербез. Аларның тормыш девизларын барларбыз. Башлыйбыз. Күрешик дисәм, хәл белешик дисәм, кирәк түгел инде диясем. Яннарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең, исем китә шуңа, мин килмик әле сиңа, әйтсәң иде бары дөресен. Яннарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек isem kite şuna min kemik ersina eytsen gidip barırsın. Unutturmuşsun da özüne sin, selenlerde yulap durasın. Uzasını belip kütüp yürgen kebek, yollarımda ışrap koyasın. Yanlarına da şakırmıysın, unuturga da irik birmiysen, isem ki de şuna min kemik elsina, eytsen gidip bari dersin. Yanlarına da şakırmıysın, unuturga da irik birmiysen, isem ki de şuna min kemik elsina, eytsen gidip bari dersin. Nersesin bu senin gönülde, hiç de bulmayı anlap, bir ele bir cevap, elle bilmişsin mi özünü de. Yanlarına da şakırmıysın, unuturga da irik birmiysen, isem ki de şuna min kemik elsina, eytsen gidip bari dersen. Yanlarına da şakırmıysın, unuturga da irik birmiysen, isem ki de şuna min kemik elsina,
Әни кирәк, әни кирәк. Улым диеп хәл белергә, балам диеп айгыртучы. Әни кирәк, әни кирәк. Эшләреңне сөйләр өчен, алыр өчен, яшәү көчен. Әни кирәк, әни кирәк. Шуны бәхетне тояр өчен, иңгә канат куяр өчен. Әни кирәк, әни кирәк. Догасыннан калдырмаган, уйлап ятып йокламаган. Әни кирәк, әни кирәк. Изгеләрдән изге кеше, баштан сыйпар өчен дә бир. Әни кирәк, әни кирәк. Эшләреңне сөйләр өчен, алыр өчен, яшәү көчен. Әни кирәк, әни кирәк. Шуны бәхетне тояр өчен, иңгә канат куяр өчен. Әни кирәк, догасыннан калдырмаган, уйлап ятып йокламаган. Изгеләрдән изге кеше, баштан сыйпар өчен дә бит. Уңышларын күрергә дә, матур сүзләр әйтергә дә, шатлык уртаклашырга да. Һәр җирдәге фәрештә ул. Эшләреңне сөйләр өчен, алыр өчен, яшәү көчен. Әни кирәк, әни кирәк. Шуны бәхетне тояр өчен, иңгә канат куяр өчен. Әни кирәк, Итәбез һәм хәзер сезгә беренче кунагыбызны да тәкъдим итәр вакыт җитте. Автор башкаручы безнең телеканалның якын дусты Илназар. Илназар, сәлам. Сәлам, Илиз. Бик шат сезнең белән күрешүгә. Сәлам телевизор караучы тамашачыма. Барыгызга да матур көннәр. Илназар, сине үзебездә күрүебезгә бик шатбыз. Һәм инде шундый сораудан башлыйк. Җәйләр дә узып бара. Синең ул ничегрәк узды, ниләр эшләп йөрисең, нәрсәләр эшләнде бу җәй дәвамында? Илгиз, җәйне барыбыз да яратабыз инде, конечно, да. Кемне кышны ярата инде. Язны, көзне Аллага шөкер безнең илдә шундый климат барысы да бар. Бик шатланабыз. Җәй көне бик кеше сикелми, яй да сикелә. Карамаста да без иҗат кешеләр булгач, җәй көне күбрәк инде без студия шоулары белән шөгыльләнәбез һәм инде Жанрның üstünde эшлибез. Вот шул эшләребез күп. Шуңа күрә ял итәргә вакыт җитми дә. Билетләсем килә. Яңа сезон менә хәзер инде килеп җитәчәк. Нәрсәләр көтәргә Илназардан яңа сезонга? Һәм инде әзерлек барамы? Нәрсәләр эшләнде? Яңа сезон
ачарга иде исәп Алла бирсә дә, аның өстендә бик эшлибез. Кызу булмаса да, кызу бәлки кирәк тә түгелдер, әкрен-әкрен без үзебезнең максатка куеп, эшләрне башкарабыз. Әле менә берничә көн элек кенә яңа җыр яздырдык. Дуэт безнең буенча Зарина Хасаншина белән. Бу инде беренче генә дуэтыбыз түгел. Бу безнең беренче генә дуэт түгел, безнең уже менә 4нче дуэтыбыз була. Бездә Татарстанда татарлар өчен ярата бит инде семьялы, дуэтлы җырлар шуңа күрә без әйтик эшлибез аның белән иҗат достар булып, шуңа күрә мин аңа тәкъдим иттем дә, димәк, әйдә бергә эшлик тә, дуэтлар яздырабыз, аерым да җырларга кирәк шулай дип, безне әйтик халык карар дуэт якыннан да Сони яктан да дилегәс килә. Шуңа күрә шул өлкәдә без дөрес юлдан барабыз дип мин беләм. Шулай булыр. Илназар, автор башкаручы буларак, син бары тик үзең язган җырларны гына башкарасың белүемчә. Һәм инде синең җырларны әле эстрададагы башка җырчылар да шулай бик күп башкара. Һәм менә автор буларак шундый сорау, син җырны язганда ук кем җырлаячагын беләсеңме, яки инде кем җыр сорап мөрәҗәгать итә, шулар башкарамалар? Мин җырларны язам, күбесен үземә язам инде. Әлегрәк язгаладым, җырларымны ишеттерәсем килгәнгә күрә генә җырчыларга бирәләдем. Сүздә юк, үзем теге композитор буларак, әле продюсерлык төнидә тәҗрибәсе дә бар, чөнки инде күп еллар эшләгән, тәҗрибә җыелган. Бөтен җырларымда бармый, бөтен җырчыларга да инде тәкъдим итә торган кешеләргә мин үзем уже күңелем белән кемгә барасын белеп бирәм инде. Алар анда бу көндә берничә артистлар теге топовый дип инде берничә җырларым җырлыйлар. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәтне әйтәсем килә. Минем иҗатымны алар калапландыралар һәм мин үзем дә шул калаптан инде эшеп йөреп җырларымны дәвам итәм язу буенча. Әле соңгы вакытта кемгәдер язам дип әйтә алмыйм, чөнки сирәк языла, чөнки үземнең иҗатымны тотындым эшләргә. Хәзер шул иҗатымның өстендә эшлим. Менә шул. Һәм менә җыр сорап та бирмәгән башкаручылар бармы? Юк, сораучылар бар. Сораучылар бар иде, чөнки болай гына биреп җырны югалтасым килми. Җырны әйтик, Аллаһ Тәгалә миңа биргән икән, шуңа күрә мин аны инде кемгә бирәсен, миңа кажется, күңелем белән сизеп бирәм. Шуңа күрә барысына да рәттән бирәсем дә килми, ачуына күрмәсеннәр. Зикар өчен, шуңа күрә башка композиторлар бар, аның өчен алардан сорарга кирәк. Шуңа күрә үз юлыңны, һәрбер җырчы үз юлын табарга тиеш. Шул вакытта аның бәрәкәте була. Һәм инде Илназар, без тапшыру саен ниндидер билгеле бер темага сөйләшәбез. Безнең бүгенге тапшыруның темасы ул тормыш девизы. Сез белән нинди кагыйдәгә буйсынып тормыш буйлап атлап барасыз? Тормыш девизы, ул беләсезме, кемдәдер бар дип уйлыйсым килә. Кемдер андыгында уйлый, кемдер уйламый. Мин чөнки без кеше буларак кешеләргә аралашабыз да, шуңа күрә кайберләрендә күзләрендә чагыла, что тормыш девизы күренми. Минем дә шулай булгандыр. Мин дә әйтә алмыйм да, мин менә соңгы араларда гына тормыш девизын аңлап, шул максатларны куеп, эшләү өстендә эшлим. Тормыш девизы ул халәтем өчен дә кирәк. В общем, безне ул трек булып алга үстери торган тормыш девизы, ул шулай әйтим әле. Ул шулай дөресрәк тә булыр инде. Һәрбер кешегә дә шуңа күрә телисем килә. Куегыз максатлар, һәм девиз куегыз үзегезгә, эшегез алга барачак. Менә мин дә шул девиздан соң гына әйтик инде шушы максатлар куйганга күрә генә мин шушы шоу бизнесына килгәндә ва эстрадага кирип китүем шул булды. Үз юлымны таптым, Аллага шөкер, барыбер да мин 20 ел озак еллар җырламасам да, мине барыбер Аллаһ Тәгалә шушында кире кайтарды. Значит, минем максатым шул, кешеләргә күрсәтергә тиеш матур җырларымны. Менә шул. Аллаһ Тәгалә шулай булсын, килүең өчен бик зур рәхмәт. Синең егеткә киләчәктә дә көтеп калабыз, хәлем иҗатта уңышлар телибез. Бездә кунакта автор башкаручы бездә Илназар. Әйгез, бик зур рәхмәт. Инде менә майдан каналымны бик яратып карыйм, семьябыздан карыйбыз һәм үзем дә шушы мал белән эшлим. Аларга зур уңышлар, аларга сәламәтлек бирәсем килә һәм алга таба да уңышлар телисем килә.
сызлаңада караймен йолдызларны, іздейм сені яңған йолдызым. Күктә йөрсөлгән айны, һич ялгыбыз түгел, яндарыма чулпан йолдызым. Üzülüp yaratı, күземә караты, син йолдызым эзлим хамамин. Мәңгегә тимере, сөюдән исере, сагышларда гөрләп янамин. Üzülüp yaratып, күземә караты, син йолдызым эзлим хамамин. Мәңгегә тимере, сөюдән исере, сагышларда гөрләп янамин. Дияр идем сиңа тасык хисләренне, кайдасың син яңган йолдызым. Синсез гел буйыгып, сагыштан коенып, йөрмәс идең сөйдә ялгызым. Üzülüp yaratı, күземә караты, син йолдызым эзлим хамамин. Мәңгегә тимере, сөюдән исере, сагышларда гөрләп янамин. Üzülüp yaratı, күземә караты, син йолдызым эзлим хамамин. Мәңгегә тимере, сөюдән исере, сагышларда гөрләп янамин. Üzülüp yaratı, күземә караты, син йолдызым эзлим хамамин. Мәңгегә тимере, сөюдән исере, сагышларда гөрләп янамин. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты.
женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие мужчины. Наступает 2000 год. Новый век. Новое тысячелетие. Сегодня, в этот необыкновенно важный для меня день, хочу сказать чуть больше личных своих слов, чем говорю обычно. Я хочу попросить у вас прощения. Senin jırlarında janındağı sağış Koyşandır jibergen düzelmegen yalgış Senin jırlarında genne şu hatireller bilen İhlastan sileşu Senin jırlarında Eytesin dit şunda Eytilmegen sözünü Senin jırlarında Eytesin dit şunda Eytilmegen sözünü Eytilmegen sözünü Senin jırlarında Şınğa oşma suylar Onda minsiz gine Yalgız ötken yollar Senin jırlarında Şanındağı sağış Koyşandır jibergen Düzelmegen yalgış Senin jırlarında Tanıyımın özümnü Eytesin dit şunda Eytilmegen sözünü Senin jırlarında Tanıyımın özümnü Eytesin dit şunda Eytilmegen sözünü Eytilmegen sözünü Eytesin dit şunda Eytilmegen
sözünü aytilmagan sözünü Будьте счастливы. Вы заслужили счастье. Вы заслужили счастье и спокойствие. С Новым годом, с Новым веком, дорогие мои. Җырларны, иң сыйфатлы клипларны һәм сез яраткан башкаручыларны барлаучы дәвам итәбез. Һәм шундый башкаручыларның берсе безнең студиябезгә килеп тә җитте. Каршы алыгыз чираттан кунагыбыз Дилә Нигъмәтуллина. Дилә, сәлам. Сәлам, Илгиз. Сәлам, хөрмәтле тамашачылар. Дилә, менә җәйдә узып бара, шулай бит шундый күңелсезрәк яңалык. Һәм инде шундый сораудан башлыйк. Без инде синең социаль челтәрләрне күзәтеп барабыз, синең белән дә бер элемтәдә торабыз. Синең җәй бик актив узды миңа калса. Аеруча ул чит төбәкләргә бару белән истә калгандыр. Сөйләп кит әле, ни өчен бардың син чит төбәкләргә, нәрсәләр эшләдең анда? Чынлап та җәй бик актив узды. Иҗат ягыннан да, эш ягыннан да хәтта ял итәргә вакыт та булмады, дөресен әйткәндә. Чит төбәкләргә без инде күбрәк бардык Сабан туйларга. Милли, матур, бәйрәмле Сабан туйлар, алар җәй дәвамында узалар. Хәтта инде безнең Сабан туйлар булды июль аена кадәр, апрель аеннан башланды. Апрельдә без инде Сочига барган идек. Сочи Сабан туеннан башладык һәм инде июль ахырында без Пензада тамамладык Сабан туйларын дип әйтергә кирәк. Әйдә, шәһәрләрнең исемнәре белән дә әйтеп китик, һәм инде ничек каршы алалар милләттәшләребез анда? Алар өчен бит инде мондый татарча җырлар, гомумән татар артистларын күрү тансык әйбер. Әйе, чынлап та бигрәк тә чит төбәкләрдә. Без әле быел булдык, хәтта Калининград шәһәрендә дә. Анда шундый матур гына, зур булмаса да, кечкенә генә үзенчә шундый матур Сабан туе эшләделәр. Андый чит төбәкләрдә бигрәк тә җылы каршы алалар, чөнки аларга татар җырлары тансык. Алар кызганычка каршы бездәге күп нәрсән Казандагы кебек Сабан туйларны гына түгел, хәтта инде җырчыларны да еш күргән мөмкинлекләре юк. Шуның өчен алар һәрбер килгән татар җырчысына алар инде сөенәләр. Анда һәбиләр җылы-җылы кушылып җырлыйлар. Алар сагыналар, юксыналар, татар җырларын бик яратып тыңлыйлар. Инде аңлауча сез абыең Булат белән йөрдегез, шулай дип бу чит төбәкләр буенча, һәм сез инде күп еллар бергә иҗат итәсез. Һәм менә мондый абыйлы сеңелле дуэт башка юк. Сез эстрадада берәү генә эксклюзив дип әйтергә була. Һәм менә беләсе килә, алга таба Нигъмәтуллиннардан ниндидер уртак проектлар көтәргәме, әллә инде сез күбрәк аерым-аерым иҗат итәргә хәзер җыенасызмы? Безнең менә әле дуэтның уникальлыгы шунда да, без дуэт буларак кына түгел, аерым-аерым да тамашачыга танылган һәм үзебезнең әле шәхсән һәрберебезнең үзебезнең җанатарларыбыз, үзебезнең яраткан тамашачыларыбыз бар. Без абый белән сиңел проектын 2007 елда башлап җибәргән идек һәм 2027 елда безгә була 20 ел. Абый белән сиңел проект буларак һәм инде әлбәттә 2027 елда көтелә юбилей концертлары һичшиксез. Хәзерге вакытта инде мин үземнең шәхсән концертларымны, сольный концертларыма әзерләнәм. Чөнки 2005 елда мин үземнең беренче сольный концертны эшләгән идем Камал театрында. Инде 20 елда узып киткән. Һәм 2025 елда инде әлбәттә мин үземнең юбилей концертымны эшлим һәм Татарстан буенча, Рәсәй буенча турда булачак. Менә шуңа әзерләнеп йөрибез. Әлбәттә анда Булат та булачак. Чөнки Булат белән безнең бик күп матур дуэтларыбыз бар. Тамашачы яратып белдергән матур җырларыбызны һичшиксез без тамашачыларыбызга әлбәттә җиткерәчәкбез. Димәк, көтеп калабыз инде Булат белән Диләдән уртак проектларны да һәм инде сезнең аерым концертны да. Дилә, без бит инде тапшыру саен ниндидер билгеле бер темага сөйләшәбез һәм безнең бүгенге тема ул тормыш девизы. Һәм инде берәсе килә менә синең тормыш девизың нинди кагыйдәгә таянып яшисең син?
Мин тормышта әле ниндидер девизлар бар. Әйтмәсәгез, әмма ләкин тормышта беркайчан да моңсуланмаска һәм инде һәр вакытта да алга атларга. Менә тормышта бер урында басып торырга ярамый. Безне шулай инде әтәйгә дә өйрәткәндер, әтәй дә әйтәдер. Гел алга атларга кирәк, гел нәрсәдер эшләргә кирәк бу тормышта, гел укырга кирәк. Шуның өчен мин шулай гел укып, гел нәрсәдер яңа үрләргә, яңа ниндидер тормышта һәр вакытта да төрле әйберләр өйрәнәм, гел укуда, гел үсештә һәм беркайчан да бер урында басып тормаска тырышам. Менә шушы минем тормыштагы девиздер, мөгаен. Менә шундый тормыш девизы булды дигән Нигъмәтуллинадан һәм инде бик зур рәхмәт килүең өчен. Сине тагын үзебездә көтеп калабыз һәм инде уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт чаклыгы өчен. Мен бик яратабыз. Рәхмәт телеканалга безнең тамашачылар белән арабызда шундый матур күпер булып торганы өчен. Süygən şaqlar aralarda Niksin şulay suldun azlarım Şaşıp süygən yarım Anladı mila barım Qaydırmigən qabat yazlarım Sığırdı nazım Tiksin gene minim uyumda Yaradamın haman uşağımda yanam Haydasın sin kimler boynunda Haydası gel şaklar aralarda Şulay suldun ağzlarım Şaşıp süygən yarım Anladım ila barım Qaydırmigən qabat yazlarım
Taraldı tımanda intege siyüm Tardın yan yatsındı Hisemne Tartın inişke kılların tarihta Kaldırdım min sine Sinde betersin diyep tellim Taraldı tımanda intege hislerim Kızganma bir nige Ökünmeyim bir tında beterip Alırday suyunu Sinde bir tatırsın diyep tellim Taraldı tamanda İntövge hislerim Kızganma bir nige Ökünmeyim Kırsanıp көңілні yandırı керек mi Kılların hilsi ber Şitlerge Kımsın min uğratıp Yalqınlı seyüge Canımdan iregen Şiklerge Bir tında beterip Alırday seyüne Sinde bir tatırsın diyep tellim Taraldı tamanda İntövge hislerim Kızganma bir nige Ökünmeyim bir tında beterip Alırday seyüne Sinde bir tatırsın diyep tellim Taraldı tamanda İntövge hislerim Kızganma bir nige Ökünmeyim İntövge hislerim Kızganma Ökünmeyim Махмутов блогер ул һөнәр түгел. Ул замана шире. Алга таба кузгалдык. Камилә, син кая укырга керәсең? Мин Хабаровск дәүләт мәдәният институтына барам. Я, тынычландык. Нигә анда? Әтине эше буенча шунда җибәрәләр. Без Хабаровскка күченәбез. Ярар, аңлашылды. Утыр, уңышлар. Ойнар, син? Ул әтисе кебек физкультурник була. Махмутов, по-любому синең кебек блогер түгел инде. Я, класс, тынычландык. Минем театр бүлегенә кереп карыйсым килә. Театр дигәннән. Ярар, Айнар, утыр. Безнең мәктәптә бер айдан соң чыгарылыш кичәсе булачак. Һәрбер сыйныф бер музыкаль номер әзерләргә тиеш. Айнар, син безнең мотор җырлыйсың. Камилә безнең музыка мәктәбен бетерде. 2 атнадан, тагын 2 атнадан тамам. Бүлдермә, Камилә, бүлдермә. Бер айдан соң концерт, икегез бер музыкаль номер әзерлисез. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Син сөйлейсің соңғы шигіріне Аппақланды шашкасы қолында Көздерін ала алмай тыңлайым Бар ойларым тек сенің торында Яңғыры қаңғара шара
yürek İrinler iringe diye Yangırı kıngıra şara Sıngı tapır savula diye Hoşlaşa ikıza yürek İrinler iringe diye Sen seylisin sıngı şiirinde Üttü deyip mektepten yılları Dalda kalın kitapın biteri Doldu deyip gündelik yolları Yangırı kıngıra uçarı Sıngı tapkır savulu diye Hoşlaşa iki saf yürek İrinler iringe diye Yangırı kıngıra uçarı Sıngı tapkır savulu diye Hoşlaşa iki saf yürek İrinler iringe diye Tevge seyu tevge jalı hisler Nişe gidip min sine anlatayım Yuguşanmıyor bir kata yürek Nişe gidip min ana yuvatayım Yangırı kıngıra uçara Sıngı tapır savulu diye Kuşlaşa iki saf yürek İrinler iringe diye İrinler iringe diye Üzülüp yaratıp gözüme karatıp Sen yıldızım izleyim hamamin Mengege dimeri suyudan isiri Sağışlarda güllep yanamin Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые дамы. Senin jırlarında özümnü Eytesin deyit şunda Eytilmegen sözünü Senin jırlarında Eytilmegen sözünü Eytilmegen sözünü
Suygan şoklar aralarda yatlar İlk sır şulay suladım ağzlarım Şaşkın suygan yarım anladım ilabarım Koydum iken kabat yazlar Bir tında beterip alırday seyini Sinde bir totırsın diyep dilim Taraldı tamanda intevge hislerim Kızganma bir nige Ükinmim Bir tında beterip alırday seyini Sinde bir totırsın diyep dilim Taraldı tamanda intevge hislerim Kızganma Yangırı kıngırav jara Sonda tapkır savgula diye Bursa şayı saf yürek Yerimden yerimge diye Yoluma çıgasın Kullarım suzasın Unuttun kadirlim Desen de Unuttun yazıları Yaşlığım yazıları İsem de Ömürler ötse de Gözlerim jitse de Gözlerim yas etken Muram sin Unutalmayın arzuları Yaşlığım yazıları İsem de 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 Bir saat davomida motor jurlar tingladib, sifatli kliplar qaratib, siz yaratgan ijrochilar bilan aralashdik. Shuning bilan bugunga tamomlaymiz. Bugun biroq nadar shu vaqtda uchrashamiz. Bugun sizning bilan men Ilgiz Shakurov ham bizning ijod turkumi bo'ldik. Bizdan ko'rishirmiz. Esiming bo'ling.